Ямьле Бәрле буйлары ла, тәмле Кизләү сулары, шаулап үскән урманнары, ашлык тулы кырлары. Исәнмесез, мөхтәрәм кунаклар, хөрмәтле телевизор караучы тамашачыларыбыз. Бүген башваткыч тапшыруның кунаклары да Бәрле буйларыннан, уңган, булган тырыш халкы белән дан тоткан Кайбыч якларыннан. Ә хәзер аларның үзләре белән якыннан танышабыз. Беренче кунагыбыз Әбрар Сәгыйди исемендәге Кошман төп гомуми белем бирү мәктәбе укытучысы Резида Сайранова. Икенче уенчыбыз Олы Кайбыч авылыннан ветеран укытучы Люция Сөнгатуллина. Һәм дә инде өченче катнашучыбыз Борындык авылы мәдәният йорты мөдире Илсинә Хөснетдинова. Кызлар, сезнең һәммәгезне дә шушы башваткыч тапшыруында күрүемә бик шатмын. Инде уеныбызны башлап җибәрербез. Ә уенны башлап җибәргәнче аның кагыйдәләре белән танышып китсәк, сезнең өчен уңайлы булыр дип саныйм. Менә бу экраннарга шакмаклар килеп чыгачак. Шакмакларга 21 сорауның җавабы яшерелгән булыр. Мин соравын үзем яңгыратам, ә җавабын сездән көтәчәкмен. Шунысын әйтеп үтим, башваткыч уенында гадәттә бер авыр сорау кулланыла. Әгәр дә сез бу авыр сорауга җавап табасыз икән, сезгә 2 балл тапшырылачак. Шунысын да әйтеп үтәргә кирәк, башваткыч уены менә шул ягы белән дә үзенчәлекле. Бүген уенда катнашкан һәрбер уенчы да бик тә матур һәм истәлекле бүләк белән кайтып китә дигән сүз. Ә бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе әзерләде. Уеныбызның кагыйдәләре буенча, башваткыч уенында иң күп балл җыйган уенчы бу уенның җиңүчесе булып таныла һәм инде кагыйдәләр буенча җиңүчегә супер уен тәкъдим ителәчәк. Әгәр дә сез супер уенда катнашырга теләк белдерәсез икән һәм супер уенның супер соравына супер иттереп җавап та яңгыратсагыз, Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе тарафыннан әзерләнгән супер бүләк автомобильне дә бүген Кайбыч якларына җилдереп алып кайтып китәчәксез. Кызлар, уеныбызны башлап җибәрәбез. Өстән аска беренче сан дүрт хәрефтән торган сүз булыр. Баш һәм урта бармаклар арасындагы бармак. Аның исеме бар. Нинди бармак дип йөртелә? Резеда ханым, төймәгә басып җавап бирәбез. Резеда ханым беренче төймәгә басты һәм Имән. Имән бармак дип йөртелә. Җавабы дөрес. Бер балл сезнеке. Кайбыч районының гербында да имән сурәтләнгән. Шулай бит име? Сез үзегез Кайбыч якларыннан дисез инде, ләкин шулай да якыннанрак танышып китәсе килә. Мин Кайбыч районының Кышман авылыннан, районның иң зур авылларының берсе. Мәктәбебездә дә бүгенге көндә гөрләп эшләп тора, 85 укучыбыз бар. Һәм демографик милли проект белән төзелгән балалар бакчасы төзелде һәм анда да 46 бала йөри. Менә шундый зур авылда яшьләр дә күп һәм без үзенең имәннәре белән данлыклы шушы районыбыз белән горурланып, яшьләр дә авылда калып, менә шулай гөрләп, матур итеп яшәп ятабыз. Яхшы, Резеда ханым, бер генә сорау туды. 85 укучы дидегез, бу бер авылга 85? Бер авылга 85 укучы. Шушы бер Кошман авылына 85 укучы. Быел беренче класска менә 11 укучы кабул итеп алдык. Үземнең оныгым да беренче класска керде. Галәмәт булган бит бу! Яхшы, рәхмәт. Яхшы. Люция ханым. Кайбыч районына килен булып килеп төшкән кеше. Үзегез кайсы яклардан? Үзем шушы Кайбыч авылыннан 5 километр Ераклыктагы Чәчкап дигән авылда. Кайбыч районы, Олы Кайбыч авылында яшәп ятам. Авылның тарихы бик борынгыдан, бик ераклардан килә. Кайчандыр менә шушы Кайбычны узып инде Кече Кайбыч дигән авылга бер гаилә килеп урнаша. Гаилә башлыгының өч улы була. Исеме аның Хәйбүш диеп атала. Шушы Хәйбүш улларына Исемне, үз исемен бирергә тели. Олы улы үсә төшкәчтен, Олы Кайбычка китеп урнаша да, Олы Кайбыч дип исем килеп чыга Кайбыч авылына, менә мин яши торганына. Уртанчы улы инде ераккарак китеп бара, Буа якларына киткән диеп әйтелә инде, анда Кыр Кайбычы барлыкка килгән. Ә кече улы Хәйбүшнең үзе белән Кече Кайбыч авылында яшәп кала һәм шуннан инде Кече Кайбыч дигән бай тарихлы авыл килеп чыккан. Менә үзегез килен булып кына төшсәгез дә, үзегез яшәгән төбәкнең тарихын, авыл тарихын беләсез икән, монсы сокландыра. Рәхмәт сезгә. Илсинә, сез кайсы яклардан? Исәнмесез, мин Кайбыч районы Борындык авылыннан. Шушы авылда туып үстем. Шушы авылда үземнең тормыш иптәшемне таптым. Аңа кияүгә чыгып, хәзерге вакытта өч малай үстереп жатабыз. Әллә кайларга еракка барып йөрмәгәнегез икән. Шулай. Шушында туган, шушында үскән, шушында яшәп ятасыз. Казанда укып бетерсәм дә, шушы авылга кайттым, үземнең туган авылыма. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә шушындый чибәр кызлар, Кайбыч кызлары бүген Башваткыч тапшыруында. Менә Кайбыч кызлары дип әйттегез. Әйе. Менә шушы Кайбыч кызларыннан сезгә без үзебез җыйган мәтрүшкә. Ул безнең Чулпанка тавында гына була. Кайбыч районы Чулпанка тавында, Борындык янәшәсендә булган тау ул. Анда бик күп мәтрүшкә. Һәм без үзебезнең Якты йолдызлар фольклор ансамбле белән дә, менә Люция апа да шунда иде, сезгә үзебезнән бүләк алып килдек. Кайбыч җирлегендә үскән мәтрүшкә белән бер тәмләп чәй эчәсе булыр. Рәхмәт күчтәнәчегез өчен, бик зур рәхмәт. Чулпанка тавы мәтрүшкәләре белән дан тотса, безнең бакчаларыбызда төрле-төрле үзебез үстергән яшелчәләр дә үсә. Мәсәлән, бу корзинда бүген үзем үстергән кавын, помидор. Сезнең бакчада кавын үсәме? Әйе, үзебезнең бакчада кавын үсә. Помидор да үземнеке, кыяры да һәм аның янындагысы кайнатма да үземнең бакчада. Рәхмәт, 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 Люция ханым. Кышман авылы белән инде мин беренче тапшыру башында ук мактанып киттем. Һәм менә аның үзенең авылына гына хас шушы милли ризык юка дип атала. Юка. Юка. Әйе, ул мичтә ялкында пешә. Һәм менә шушы ялкында пешкән юканы бүген мин сезгә күчтәнәч итеп алып килдем. Исеме юка булса да, бик калын күренә әле бу. Шактый алып килгәнсез күчтәнәч итә. Шуңа күрә бик зур рәхмәтләрне җиткерәбез сезгә. Күчтәнәчләрегез өчен бик зур рәхмәт. Сездән күчтәнәч булган икән, ничек әле миннән күчтәнәч булмаска тиеш ди. Тапшыруның башында ук кызларның һәммәсенә дә берәр балл биреп куйыйк әле. Берәр балл күчтәнәчләр өчен. Барабыз алга таба, кызлар. Чираттагы сорау сулдан уңга икенче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Яңа гасыр каналында бара торган тапшыруларны карыйсыздыр инде, шулай бит име? Менә шушы тапшыруларның берәрсеннән өзек дип әйтик. Җәвит Шакиров. Ага, Илсинә? Җәвит Шакиров. Җәвит Шакиров туры килми шул менә монда. Җәвит абый исеме белән бәйле бер тапшыру бар. Кәмит! Кәмит Җәвит турында сүз бара. Җавабы дөрес, бу баллны сезгә тапшырабыз. Кәмит Җәвит дигәннән, Илсинә, җавабын да сез яңгыраттыгыз. Мәдәният ни хәлдә сезнең районда, сезнең якларда? Гомумән, сез бит инде мәдәният йорты җитәкчесе. Безнең мәдәниятыбыз бик бай. Кайбыч районының безнең район җитәкчебез Альберт Илгизаровичка бик зур рәхмәтебезне әйтәбез. Шушы мәдәниятыбызны яратканы өчен, аны күтәргәне өчен бик зур рәхмәт аңа. Һәрбер авылда фольклор ансамбльләре эшләп килә. Моның өчен җитәкчебез Рамилә Рузалитовнага бик зур рәхмәт. Ул аны күтәрә инде. Безнең авылда 7 түгәрәк эшли. Ничә 7? 7. Якты йолдызлар фольклор ансамбле өлкән кешеләрдән тора инде безнең. Вокаль ансамбль Сүнмәс йолдызлар. Без кабызган утлар сүнмәс алар дигән театр коллективы эшли. Энҗе бөртекләре бию түгәрәге, Хәзинә оста куллар түгәрәге эшли. Һәм шулай ук шахмат яратучылар түгәрәге дә бар бездә. Курчак театры түгәрәге бар эчендә бездә. Спорт түгәрәкләр бик каты көчле бирелгән. Мин дә өстәп китим әле. Безнең дә авылыбызда Ләйсән фольклор ансамбле эшләп килә һәм шул ансамбльгә без дә йөрибез. Һәм менә бу тагын да матурлап безгә киемнәр кирәк булды. Шул вакытта безнең район башлыгыбыз безгә дә шулай ярдәм итеп җибәрде һәм без бүген матур киемнәр белән шушы матур итеп чыгыш ясап йөрибез. Һәм Мордовиянең Ләмберә районында бик күп еллар анда сабан туйларына бардык. Шушы милли бәйрәмебезне тагы да баетыр өчен һәм менә безнең киемнәребезгә, үзебезнең матур җырларыбызга шунда һәр кеше сокланып карый, безнең белән фотоларга төшәләр. Бу безнең өчен бик күңелле. О, шулай булмыйча. Район үзәге булгач, безнең районда бик матур бассейн төзелде. Менә анда да карате, көрәш, йөзү түгәрәкләр бар. Спорт түгәрәкләре. Спорт түгәрәкләре. Безнең Ак калфак оешмасы быел Абхазиягә хәтле барды. Без анда Фестивальдә катнаштык. 4 көн буена шушы фестивальдә призлы урыннар яуладык. Ансамбль белән, җыр белән, ансы безнең Җәүһәр дигән исем астында. Һәм бию түгәрәгебезнең исеме Кайбыч кызлары дип атала. Икесе белән дә катнашып инде без призлы урыннар яуладык. Абхазиянең без баш шәһәре Сухум дигән шәһәрдә булдык. Шул Сухум шәһәренең Набережная дигән урамыннан барып инде диңгез кырыенда урнашкан, ул бик матур, халык бик каты күп җыелган иде анда. Набережный урамы буйлап Кайбычның гимнын җырлап бардык. Кайбычым, син язмышын дип атала ул. Аның сүзләрен Шәмсия Җиһангирова, көен Илфат Дәүләтшин язган. Менә аны җырлап барган чагында безгә инде шул хәтле җылы каршы алды безне абхаз халкы. Менә шуны сорамакчы идем. Татарларны ничек кабул итте Абхазия? Бик әйбәт, бик җылы каршы алдылар. Безгә кушылып, үзләре дә инде булган анда яшәүче татарлар безгә ияреп, без белгән җырны да җырлагыз әле дип, безгә хәтта җырлар сорадылар бездән. Безнең янга басып, безнең белән бардылар, фотоларга төштеләр, автографларга хәле алу бирүебезне сорадылар. Менә шундый җылы каршы алдылар безне Абхазиядә. Менә сез сөйләп торасыз. Тагын барасы килеп кайтты шунда. Менә сез сөйләп торасыз да, минем боларның менә бу иҗат эшенең берәрсен булса да күзәтәсе, карыйсы килә. Минем генә түгел, тамашачыларның да күрәсе килә. Сезгә өзек күрсәтәсебез килә. Үземнең язган спектаклемнән өзек Эх, син хатын кыз дип атала. Бездә биек таулар бар ла, тау астында таллар бар. Талда яфрак, бездә сагыну. Монда нинди хәлләр бар? Нишләтим бу киленне? Нишләтим? Нәрсә кушсаң да бер әйбер эшли алмый. Нишләтим бу киленнәрне? Хәзер киленнәргә, нәрсә аларга? Акча да акча. Эш мәлен белмиләр бит алар. Кайнана ашаганны белү юк, ир ашаганны белү юк. Бала ашаганны да белү юк бит хәзерге киленнәрнең. Әй, Аллам, нишләтим бу киленнәрне? Нишләтим бу киленнәрне? Уф, Аллам. Бәрәкалла, аш иртәдән ник тузынасың, Сәкинә? Нәрсә булды? Ник тузынмыйм ди? Минем нәрсә булсын инде? Һәр көнне шул килен. Ник бәйләнәсең син ул киленеңә? Аптыратып бетердек, нервыга сабыштырып бетердең бит инде мескен Мәликәне. Монда кем нервыга салышыр әле? Әллә минме, әллә улмы? Мине жәлләргә кирәк монда. Мине! Уф, Аллам. Уф, Аллам. Кара әле, киленне жәлләп утырган була. Үз киленен белми. Синең улың оныттыңмыни? Ни марҗа, ни татар, ни урыс түгел. Кем соң ул? Шуны алып кайтты да асынып үлде. Тукта, Мәдинә. Үләм. Ну бу телләрне. Эй, бу телләрне. Ну, Сәкинә, ну бу телеңне. Тик тормас телеңне. Эй, Ходай. Мәдинә, ни булды, Мәдинә? Ни булды дим? Әйт әле, ни булды? Ни булды? Мәдинә. Син, син нәрсә беләсең соң безнең тормыш турында? Нәрсә күргәнең бар синең? 81 елда кияүгә чыктым. Бер елдан язгы ташуда 82 елда ирем үлде. 20 ел буе ялгыз бала үстердем. Улым көн саен кайтып, әни, кешеләрнең әтиләре бар, безнең әти кая дип сорадымы синнән? Юк бит. Бурычка акча җыеп, малай өйләндердем, туйладым. Син аны күрдеңме? Юк бит. Бер елдан соң балам үлде. Малайсыз калдым, 20 яшендә үлеп китте. Син аны күрдеңме? Юк бит. Синең балаларың бар. Киленең, оныгың, малаең. Ерактагылары да кайтып тора. Син байбичә кебек яшисең бит. Нәрсә күрдең соң син? Кузгатмагыз минем йөрәк яраларымны. Мәдинә, зинһар гафу ит. Зинһар гафу ит мине. Әйе, мин патша кызы кебек тормышта яшәдем. Гафу ит, Мәдинә. Гафу ит, дустым. Менә шушы эзектә уйнаучы апабыз безнең авылдашыбыз, Якты йолдызлар фольклор ансамбленең дә якты йолдызы Ярхамова Минзилә Васильевна. О, Минзилә ханым, бик рәхмәт. Шушы өзек өчен Илсинәгә бер баллны тапшырып куябыз. Кызлар, барабыз алга таба чираттагы сорау. Өстән аска өченче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Габдулла Тукай бишектәге кызны җырчы булыр бу дип юрый. Резда ханым басты беренче төймәгә. Юк, мин дә бастым инде. Аның уты беренче янды. Галия. Галия кем? Кайбицкая. Галия Кайбицкая турында сүз бара. Җавабыгыз дөрес, Резда ханым, бу балл сезнеке. Районда Галия Кайбицкая исемендәге музей эшләп килә. Мәктәптә дә һәрбер бүгенге көндә балалар бакчасыннан да үзебезнең якташыбыз икәнне һәр вакытта да искәртәбез, белгертәбез һәм яшь буынга да алар Галия Кайбицкая белән горурланырлык матур кичәләр уздырабыз. Галия Кайбицкая музеен үземнең укытучым Чулпан апа Камалиева җитәкли. Анда балалар белән һәрдаим экскурсияләргә дә йөрибез. Галия Кайбицкая исемендә музей гына түгел, аның урамы да бар әле бездә. Галия Кайбицкая исемендәге музейга менә без аккалфаклылар җыелабыз. Анда без төрле кул эшләре дә эшләргә өйрәнәбез. Аннан соң төрле бәйрәмнәрдә булган истәлекле даталарын да билгеләп үтәбез. Гомумән, анда бөтен районның мәктәп укучылары килеп торалар укучылар белән. Галия апаның анда бик матур бизәнү әйберләре саклана, киемнәре, аның туганнары да кайтып киттеләр менә үткән җәйдә шушы Галия апа музеена. Гомумән, музей әле бездә Галия Кайбицкаяныкы гына түгел, туган як музее да бар. Аннан соң авылыбыздан читтәрәк тагын Подберезье дигән рус авылы бар. Анда да бик матур, зур авыл хуҗалыгын чагылдырган эш кораллары белән, үзенең менә дан тоткан имәннәре белән булган тагын бер музеебыз бар. Музейларга шактый бай һәм шәхесләргә дә бай төбәк Кайбыч яклары. Шуңа күрә шәхесләребезне гомумән без онытырга тиеш түгел һәм яшь буынга тапшыру өчен дә без алып бармасак, кем башкарыр? Барабыз алга, сулдан уңга 5 сан, 5 хәрефтән торган сүз, мәкалә әйтермен, анда төшеп калган сүзен табарга кирәк булачак. Телсезләр балык булып дәрьяда калган, ә теллеләр кем булып дөньяга чыккан? Галим. Төймәгә басабыз да җавапны яңгыратабыз. Җавапны яңгыратыр өчен иң беренче төймәгә басарга кирәк. Резда ханымның төймәгә басканын беренчерәк күрдем һәм халык. Халык дигән җавап иде монда. Җавабыгыз дөрес булды. Резда ханым, бу балда сезнеке. Нинди милләт вәкилләре яши бүгенге көндә? Кайбыч күп милләтле. Безнең гербта да Кайбычның күп милләтле икәнлеге раслана. Чөнки аның бер кайры астында 3 тармагы бар. 3 кәүсәсе. Аның уртасындагысы инде иң көчлесе. Чөнки бездә руслар, чуашлар, татарлар яши. Һәм иң көчлесе, иң Һәм күбе? иң көчлесе, иң күп халык менә шуның уртасындагы татар халкы. Менә шулай. Яхшы ничек булса да, гомер-гомергә безнең татар халкы, татар милләте башка милләт вәкилләре белән дус һәм тату яшәгән. Алга таба да шулай булсын. Алга барабыз, чираттагы сорау өстән аска 4 сан, 5 хәрефтән торган сүз. Бер гыйбрәтле әйтем сезгә. Шундагы бер сүз. Кешегә нәрсә? Лүтия ханым, төймәгә бастыгыз беренче сез, әле мин укып бетермәдем. Кешегә нәрсә казыма, үзең төшәрсең диләр. Ничек? Чокыр казыма диләр. Җавабыгыз дөрес. Лүтия ханым, бу балл сезгә. Кешегә кое, кешегә чокыр казыма, үзең төшәрсең, диләр. Чыннан да шулай. Менә әле чокыр дигәннән, хәтта ишеткәнем бар, Бөек Ватан сугышы елларында Кайбыч территориясендә чокыр, окоп казу. Окоплар казу. Әйе, окоп казу безнең якларга әле килеп җиткән ул, менә Чәчкап аркылы да үткән ул, Кайбыч аша да, хәтта рус авылы Ульянково дип әйтәбез инде аны, җирле сөйләм белән Элҗен дип тә әйтәләр ул авылны. Шулар аркылы окоп казулар үткән. Анда бик күп солдатлар китергәннәр дип әйтәләр. Минем кайнанам да сөйлидер аны. Аннан соң минем Чәчкап авылында әнинең абыйсы 102 яшьлек бабай яши. Менә ул бригадир булган инде, авыл советында эшләгән инде ул. Һәм менә шушы солдатларны бит инде килгәчтен окоп казыр өчен аларны урнаштырырга да кирәк. Аларны урнаштыру өчен теге йортларына карап инде гаилә кешеләренең күпме икәнлекләреннән чыгып, аларны урнаштырырга кирәк булган. Һәм һәрбер капкага номерлар суга торган булган. Менә монда 5 кеше кертеп була, менә монда 6, монда 7 диеп, шулай итеп солдатларны урнаштырганнар. Һәм кайнанам әни инде сөйләве буенча шул хәтле аларның салкын булган, кулга киергә ни перчатка, ни бияли булмаган бит инде ул вакытта. Ик башлар киеп куялар иде ди, менә шул окоп казырга барган чагында. Алар белән бергә җирле халыклар да булышканнар. Ул окопларның урыннары хәзер дә саклана, алар бары дөрес. Хәтта 11 яшьлек кыз балалар да шушы окоп казуда катнашканнар. Менә бит. Әйе, безнең тыл ветераннары белән авылларда очрашулар үткәрелә мәдәният йортларында. Хәзерге вакытта Валидова Мөнирә апа, аңа 97 яшь, 11 яшьлек кыз бала шушы окоп казуда катнашкан. Ул аны елый-елый ел саен сөйли инде безгә. Шушы кичерешләре белән уртаклаша. Һәм балаларга нинди көч белән, нинди ихтыяр көче белән шушы окопларны казыганнарын сөйли балаларга. Дошманны җиңүдә сугышчы солдатларының гына түгел, хәтта тылда булган хатын-кызлар белән бер рәттән менә үсмер балаларның да катнашуы, бу инде татар халкының, гомумән татар милләтенең нинди ихтыяр көчле, нинди көчле булуы турында сөйли. Чыннан да бу тарих, бу хатирә без моны күңелләрдән җуярга, без моны онытырга тиеш түгел. Алга барабыз, чираттагы сорау сулдан уңга 6 сан, 5 хәрефтән торган сүз. Мәкаль әйтем, анда бер сүз җитми, игътибарлы булыгыз. Типсә тимер өзәрлек, басса нәрсә өзәрлек дип әйтәләр. Типсә тимер, димәк, Илсинә, бакыр диләр. Җавабы дөрес, Илсинә, бу балны сезгә тапшырабыз. Типсә тимер өзәрлек, басса бакыр өзәрлек диләр. Һәрбер төбәкнең үзенә күрә инде танылган шәхесләре була. Әбрар Сәгыйди язучы, драматург, публицист, тәрҗемәче һәм үзебезнең мәктәпкә 2005 елда аның исеме бирелде. Бик күп язучылар, аның туганнары кайтты һәм Марат абый Сәгыйтов аның улы. Мин үзем аның укучысы булдым. Менә беренче курста соң гына белдек әле шул авылдашлар икәнне шул вакытта. Һәм ул даими авылга кайтып җырды инде. Менә аның Марат абый исән чагында әтисенең исемен мәңгеләштереп калуы бик сөенечле хәл инде. Һәм менә һәрбер үзебезнең авылыбызның шушындый күренекле кешесе белән барыбыз да горурланабыз. Аның һәр елны каберен барып чистартабыз укучылар белән. Андый данлыклы шәхесләр бик күп. Ә мин менә үзебезнең якта яшәп, гаилә корып, иҗат иткән Шәүкәт абый Галиев турында әйтәсем килә. Мин Шәүкәт Галиевны Кайбычныкы дип белмидер идем. Апасныкы түгелме? Шәүкәт абыйны дөрес, аны апаслар үзләренеке дип атыйлар, Кайбыч аны үзенеке дип атай. Элек безнең бит инде район башта шулай ук Кайбыч районы булган. Аннары без Апаска кушылганбыз. Аннан яңадан Кайбыч районы булып кайттык бит. Кайбычныңлары район газетабыз ел саен үткәрә иде. Менә мин кечкенә чакларымда Яшь каләм түгәрәге дигән шундый язучылар берлеге. Без шигырьләр язадыр якта инде, шушы Кайбыч таңнарына җибәрә идек. Һәм майларда, апрель ахырларына таба шушы Шәүкәт Галиев белән безнең очрашулар үтәдер. Аның белән очраша идек, сөйләшә идек, әңгәмәләр кора идек. Кайбыч таңнарына бик зур рәхмәт, шундый менә күңелле балачак булган булдырганнар өчен. Әйе, менә чыннан да кемдер әйтә, Апасныкы ди, кемдер әйтә, Кайбычныкы ди, шәхесләребез безнеке, татарныкы. Иң мөһиме шулдыр, минемчә. Әйе. Барабыз алга таба, кызлар, инде мин әйтеп үткән теге авыр сорауга килеп җиткәнбез, шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Авыр сорауга җавап тапкан уенчы 2 балл иясе булачак. Өстән аска 7 сан, 8 хәрефтән торган сүз булачак ул. Имезүче җәнлек. Кимерүчеләр отрядыннан тиен сыманнар гаиләсенә керә бу җәнлек. 17 сантиметрлы, койрыгы шуның 12 сантиметр. Илсинә төймәгә басты. Борындык. Ничек? Борындык. Борындык, бара. Борындык. Илсинә, Юк. бу бит авыр сорау. Шушы авыр сорауга шушындый җиңел җавап булыр дип уйладыңмы? Әй. Ярый. Һәм син бик дөрес уйлагансың бит, Илсинә. Җавабы дөрес бит, борындык. 2 балл иясе Илсинә. Син үзең әйтеп киттең инде, мин Борындык авылыннан Мин дип. үзем бит Борындык. Борындык авылы кызы да бүген безнең башваткыч тапшыруында. Авыр сорауга җавап табылды. 2 балл иясе Илсинә. Котлыйбыз. Барабыз алга таба, чираттагы сорау сулдан уңга 10 сан, 5 хәрефтән торган сүз булыр. Беренчеләрдән булып татар халкын күрше халыклар мәдәнияте белән таныштыра башлаган шәхес. Аның исеме кирәк булыр. Шулай ук инде якташыгыз Резеда ханым. Зариф. Зариф Бәшири. Бәшири. Төймәгә басып җавапны яңгыраттыгыз. Җавабы дөрес. Бу балны без сезгә тапшырабыз, Резеда ханым. Зариф Бәшири шулай ук безнең якташыбыз. Аның Чуаш кызы Әнисә дигән әсәре белән таныштыр инде һәрбер кеше. Зариф Бәшири язучы, публицист, тәрҗемәче. Шул исәптән әле ул шагыйрь дә, белмәсәгез белеп калыгыз, Зариф Бәшири. Яхшы, шул арада алга таба барабыз. Чираттагы сорау сулдан уңга 15 сан, 4 хәреф. Синонимы кирәк булачак бу сүзнең. Кечкенә. Бәләкәй. Нәни. Нәни. Кечкенәнең синонимы нәни. Җавабы дөрес, балл сезнеке. Яхшы, барабыз алга таба. Чираттагы сорау өстән аска 20 сан, 5 хәреф. Атынгыч. Тагын башка төрле ничек атыйбыз без аны? Таган. Люция ханым, төймәгә бастыгыз сез. Димәк, җавабы? Таган. Таган, әйе, җавабы дөрес аны. Бу балны без сезгә тапшырабыз. Без сезнең белән башваткычыбызның яртысын чишеп тә бетергәнбез. Шуңа күрә бераз гына тукталыш ясап торыйк. Әлегә кайсы уенчының күпме балл җыйганын игълан итеп куйым әле. 3 балл иясе Люция Сөнгатуллина. Әлегә безнең 5 балл белән Резеда Сайранова. Һәм 7 балл иясе әлегә Илсинә Хөснетдинова. Чираттагы сорау сулдан уңга 21 сан, 7 хәрефтән торган сүз табышмак әйтермен, аның җавабын табарга кирәк булачак. Шундый матур бер күпер, кеше дә йөрми, ат та керми. Нинди күпер булырга мөмкин бу? Шундый матур... Люция ханым? Салават. Салават күпере турында сүз бара. Җавабы дөрес! Бу балны сезгә тапшырабыз. Кайбычта Салават күпере спорт сәламәтләндерү комплексы эшләгәнен беләбез. Аның җитәкчесе бүген биредә. Шул исәптән әле ул Ак калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының Кайбыч районы бүлегендә җитәкләүче Җәмилә Гарәф кызы Сәгиеваны чакырабыз мәйданыбызга. Рәхим итегез. 100 яшәр имәннәре белән дан тоткан Кайбыч төбәгеннән кайнар сәлам. Кайбыч районында төрле милләтләр яши. Рус, татар, чуаш халкы бергә дус тату яшәп, бергә бәйрәм итә, хезмәт итә. Без һәрбер бәйрәмнәрне, һәрбер чараларны бергә төрле милләт вәкилләре белән уздырабыз. Кичке уен, ул безнең районыбызның бренды буларак, анда республикабызның төрле районнарыннан киләләр, катнашалар һәм төрле милләтләр. Бу кичке уенда һәрбер милләт үзләренең милли бәйрәмнәрен, йолаларын, гореф-гадәтләрен күрсәтәләр. Шушы бәйрәмнәрдә, чараларда Ак калфак оешмасы әгъзалары да актив катнашабыз. Ак калфаклыларның тырышлыгы белән безнең районда татар егете, татар кызы, нәни балалар белән татар малае, татар кызчыгы бәйгеләре узып бара. Безнең бурычыбыз ата-бабадан калган йолаларны, гореф-гадәтләрне саклап калып һәм аны яшь буынга тапшыру. Нинди генә чара уздырсак та, район җитәкчелеге булышлыгы белән үтә. Район башлыгы Альберт Илгизәр улына нинди генә идея белән мөрәҗәгать итсәк тә, ул һәрвакытта да безнең теләкләребезне кабул итә, күтәреп ала һәм безгә булыша. Альберт Илгизәровичка бик зур рәхмәт. Ул үзе дә безнең моңга гашыйк кеше. Халык белән бергә бәйрәмнәрдә тальян гармонын тартып җырлый да һәм рәхәтләнеп бии дә. Тагын бер безнең менә шушы бәйрәмнәрне оештырып һәм аның әйдәп баручысы Татар конгрессының Кайбыч районы бүлеге җитәкчесе Хәялиев Рәмис Рафис улы, һәм шулай ук ул район башлыгы җитәкчесе урынбасары, аңа без бик тә рәхмәтле. Бездә барлык шартлар да бар. Район үзәгендә ике бассейнлы, универсал көрәш һәм тренажер заллары белән спорт сәламәтләндерү комплексы эшли. Бу бассейнга бәпи йөри башлаган баладан алып 80-нән узган өлкәннәргә кадәр йөриләр. Мәктәп балалары бушлай түләүсез йөриләр. Гомумән, безнең районда халык өчен барлык шартлар да тудырылган, алар бергә ял итә, бәйрәм итә, бергә хезмәт итә. Хай, Җәмилә ханым, сез сөйләгәннәрдән тыңлап тордым да, нишләп мин дә Кайбычта тумадым икән дигән фикерләр белән басып торам. Бик зур рәхмәт безгә кунакка килүегез өчен, алкышларны кабул итегез. Әле күптән түгел Кайбыч муниципаль районы оешуның 30 еллыгын билгеләп үттек. Шул юбилейга багышлап, менә районыбызда шундый сәгатьләр эшләнде. Шушы сәгатьне бүләк итеп алып килдек, кабул итеп алыгыз. Чын күңелдән рәхмәтләрне җиткерәбез сезгә шушындый матур, үзенчәлекле, затлы, зәвыклы бүләк өчен. Бик зур рәхмәт. Башваткыч тапшыруның музеенда бу сәгать бик матур урын алыр, Алла бирса. Бик зур рәхмәт сезгә. Чираттагы сорауга тукталабыз. Өстән аска 13 сан, 4 хәрефтән торган сүз. Киенү, ясануга, бизәнү, чибәрләнүгә бик нык игътибар бирүче кешене без кем дип атыйбыз, Резеда ханым? Көяз. Көяз дип атыйбыз. Бик дөрес булды җавабыгыз. Бу балны тапшырабыз сезгә. Киязләнеп йөрү өчен бит киеме дә кирәк, калфагы да кирәк, күлмәге дә кирәк, аяк киемнәре дә кирәк. Ә менә безгә аны булышучы бар. Районыбыз башлыгы Альберт Рәхмәтуллин нинди генә сорау белән килеп керсәк тә, акчалата күлмәкләр тектерү өчен безгә ярдәм итә. Аннан соң Абхазиягә барганда да ул безгә материал ярдәм күрсәтте. Шуның өчен без аңа бик рәхмәтле. Матур калфаклар, матур киемнәр белән килгәнсез бүгенге тапшыруыбызга. Бик зур рәхмәт район башлыгына, бик зур рәхмәт сезгә. Шушыны күрсәтә белүчеләр буларак та рәхмәтләрне җиткерик әле үзегезгә. Чираттагы сорау сулдан уңга, 16 сан, 3 хәреф. Иртәнге як. Бер сүз белән генә атыйбыз без аны. Таң. Таң, әлбәттә. Җавабы таң, бер балл сезнеке. Сезнең районның газетасы да Кайбыч таңнары дип атала, шулай бит? Мәкаләләр, шигырьләр. Люция ханым, үзегез дә мәкаләләр, шигырьләр язмый идегезме? Беренче курска укырга кергәчтен Казан каласына юл алдык. Аннан безне колхозга җибәрделәр. Авыл баласы бит инде бик сагынабыз. Безнең вакытта истәлек дәфтәре язулар бар иде. Менә кемдер шунда истәлек дәфтәре яза, тутыра. Кемдер инде, кемнәр беләндер утырып, менә шигырьләр язабыз. Менә шуннан калган Туган авылыма дигән бер шигырь бар. Шул шигырьне бүген яңгыратсагыз? Бик рәхәтләнеп. Шәп булыр иде. Хөрмәтле тамашачылар, тыңлыйбыз. Люция ханым, рәхим итегез. Туган авылыма. Укырга дип китеп барсам да, ямансулый бит йөрәк. Озата таныш-белешләр хәерле сәфәр теләп. Дөресен әйтим дигәндәй, менә бер агай сөйли, Авылны ташлап китәсең, эх, сеңлем, юләр син, ди. Авыл башы китеп барыш, калды дуслар кул болгап. Выжылдый гына автобус ап-ак таш юллар буйлап. Беренче үрне менгәч үк, сагыш били күңелне. Инде авылымның иң биек агачы да күмелде. Оча ирекле уйларым алдагы көннәремә. Инде кайчан кайтырмын тагын шул үзәнемә. Эх, дуслар, шуны да белми күпме гомерләр узган. Ахыры сагынуның башы аерылып киткән минутта икән. Сагындыра икән юлларыңны ай яктысы төшеп яктыртса. Ахрысы бу сагыну очрашасы көннәр калганга. Сагындыра икән дусларыңнан сәлам тулы хатлар алганда. Ахры бу сагыну алар белән очрашасы, сөйләшәсе сүзләр калганга. Читтә йөреп кайтсаң авылга һәр кешене килә күрәсе. Чын туганлык хисенә бирелеп, иптәшләрчә кулың бирәсең. Күңелемне үзенә беректергән, тормыш җилләренә күнектергән, туган үскән илем бар минем. Һәр җиренә мәхәббәтем сеңгән, туып үскән авылым бар минем. Бүген туган якларыннан читтә яшәүче һәрбер милләттәшләребезнең дә күңеленә үтеп кергәндер бу шигырь. Чыннан да шул чаклы күңел кылларын тибрәтә торган матур шигырь иҗат иткәнсез. Һәм әлбәттә бу шигырьне безнең тапшыруда яңгыратуыгыз өчен Люция ханым сезгә бик зур рәхмәтләрне җиткерәбез дә, шул исәптән бер балл үзегезгә тапшырабыз. Барабыз алга таба, чираттагы сорау сулдан уңга 18 сан, 7 хәрефтән торган сүз, тынлы уен коралы. Резеда ханым? Сыбызгы. Сыбызгы җавабы дөрес, балл сезнеке. Сыбызгы дигәннән уен кораллары белән безнең менә Кайбыч районының үзәгендә сәнгать мәктәбе урнашкан. Аның җитәкчесе Энҗе Мингалиева, Борындык кызы. Әйе. Уен кораллары җитәрлектер инде. Уен кораллары бик җитәрлек. Үземнең улымны, иң беренче улымны баян түгәрәгенә? Түгәрәгенә бирдем быел. Беренче улымны. Сәнгать мәктәбенә. Сәнгать мәктәбенә. Фортепианоға да өйрәтәләр анда уйнарга. Бию түгәрәкләре дә бар сәнгать мәктәбендә безнең. Бию түгәрәге дигән сүз чыкты. Без биюгә йөрибез. Бу инде безгә нәрсәдер өчен түгел, ә үзебезнең рухи күңелебезне булдыру өчен, үзебезгә инде ниндидер ял, ям, тәм табып йөрибез без менә бу бию түгәрәкләренә. Күңелегез гел яшь булып калсын, әле булдыра алганда җырлап та, биеп тә торыгыз. Алга барабыз, чираттагы сорау сулдан уңга 19 сан, 7 хәрефтән торган сүз, синонимы кирәк булыр. Имәнсәр. Имәннәр үсә торган урынны гади генә безнең телдә нинди урын дип атыйлар, бер сүз белән генә. Имәннәр үсә торган урын. Агачлык. Агачлык, дөрес. Имәнлек. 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 Люция ханым, без дөресләп җибәрдек, без аны сездән кабул итәбез. Җавабы дөрес, бу балл сезнеке. Алга барабыз, чираттагы сорау өстән аска 8 сан, 6 хәрефтән торган сүз, шулай ук синонимы кирәк булачак. Байгыш. Байгыш. Мәче башлы ябалак. Люция ханым, тимәгә беренче бастыгыз сез. Бу балны да без тапшырабыз сезгә. Ябалак турында сүз бара. Алга барабыз, чираттагы сорау сулдан уңга 11 сан, 5 хәрефтән торган сүз булыр. Бу бераз гына шаянрак сорау булыр инде. Башны баганага бәрдерә торган үсемлек. Моны бу әйткәнемчә шаян сорау дип юкка гына. Менә Резеда ханым тимәгә басып көтеп тора. Минем җавапны кабул иткәнне. Резеда ханым? Абага. Абага. Абагага бага-бага, башым бәрдем баганага дигән. Беренче класста ул өйрәнәбез, тизәйткечләрне өйрәнгәндә. Әйе, тизәйткечләрне өйрәнгәндә хәтерегездә. Әйе, укучыларга өйрәтәбез хәзер дә. Кара карга, куңа карга, карга кунган ак карга. Менә бит тамаша ничек килеп чыга. Барабыз алга, өстән аска 14 сан, 4 хәрефтән торган сүз. Кунаклар белән үткәрелә торган кичке мәҗлес, Люция ханым. Кичә. Кичә дип атала. Җавабы дөрес. Балны тапшырабыз сезгә. Кичәләр җырсыз узмый инде ул. Шулай бит, бер җыр да тыңлыйсы килә, Резеда ханым, берәр матур җырыгыз юкмы? Әйе, бүген мин сезгә үзебезнең районыбызның гимнын Шәмсия Җиһангированың сүзләренә Илфат Дәүләтшин иҗат иткән Кайбычым син, язмышым дигән җырны бүләк Бу итәм. бит теге Абхазиядә бергәләп җырлап йөргән җыр. Әйе. Нәкъ шул җырны без сезнең белән тамашачылар хәзер ишетәчәкбез. Резеда ханым, мәйданыбызга рәхим итегез. Дөнья чигенә җитсәм дә, тиң тапмассың Кайбычка. Шушы җирдә туган өчен рәхмәт әйтәм язмышка. Сагынам бер көн генә, күрмәсәм дә Кайбычым, Кайбычымнан бер кайчан да аерылмасын язмышым. Куе урман эчләрендә чәчәк ата юкәләр. Кышларда моннан киткәндә кайтырбыз дип китәләр. Сагынам бер көн генә, күрмәсәм дә Кайбычым, Кайбычымнан бер кайчан да аерылмасын язмышым. Кайбыч гимнын безгә әле генә бүләк итте Резеда ханым, һәм әлбәттә без аңа бер баллны тапшырабыз. Ә Резеда ханымга ярдәм итте гармунда Айгөл Кадырова. Кызлар, алга барабыз. Чираттагы сорау өстән аска 9 сан, 8 хәрефтән торган сүз. Шуширминский, бәддух, тимерче тәхәллүсләрен файдаланган шәхес, Илсинә? Тимерша Соловьев. О, менә монысы дөрес инде. Җавабы дөрес, бер баллны сезгә тапшырабыз. Соловьев язучы, журналист, җәмәгать эшлеклесе, мәгърифәтче Тимерша Соловьев турында сүз бара. Алга барабыз. Сулдан уңга 12 сан, 5 хәрефтән торган сүз. Үтүкнең борынгы туганы. Эх, беләдерим. Бәләк. Әйе, төймәгә басасыз да, димәк, Бәләк. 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 Бәләк дип йөртелә. Җавабы дөрес, Люция ханым, тапшырабыз сезгә. Тапшырабыз. Кызлар, калды безнең тагын бер сорау. Бу сорауның җавабын кайсыгыз белер дә, без аның балын кемгә тапшырырбыз? Димәк, 17 сан, 4 хәрефтән торган сүз. Сугарга дигән көлтәләрне киптерү өчен корылма бер сүз белән генә атала. Димәк, Илсинә? Әвен. Әвен дип атала ул, әвен дип язылса да, әвен дип атыйбыз без аны. Җавабы дөрес, бу балны без Илсинәгә тапшырабыз. Менә шушының белән шул, кызлар, һәрбер сорауларга җавап табылды. Һәм инде кайсы уенчының күпме балл җыйганын, кемнең җиңүче булганын без хәзер игълан итәбез. Менә бит, шул чаклы берсеннән берсе чибәр кызлар, җаваплары да тигезрәк булып чыкты бит әле безнең. 9 баллга ия булдылар Резидә Сайранова һәм Илсинә Хөснетдинова. Бер генә балл белән өстенлек алып, 10 балл иясе һәм уеныбызның җиңүчесе Люция Сөнгатуллина. Уеныбызның иң рәхәт мизгеленә килеп җиттек. Ул да булса бүләк тапшыру мизгелләре. Шуңа күрә мин сезне инде хәзер бүләк киштәсеннән чакырырмын. Резеда ханым, рәхим итегез. Шарыбыз кереп китте. Киттек. Менеп китте шарыбыз һәм ничәнче санга ул безнең килеп төшәчәк? Ул да булса 6-нчы сан. Һава дымландыргыч. Сез шушыннан кулланган чагында башваткыч тапшыруын, шул исәптән Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясен искә алырсыз дип өметләнәбез. Бүләк сезнең кулларга, кабул итеп алыгыз. Форсаттан файдаланып, бүгенге тапшырудан мин үземнең бүген карап утыручы туганнарыма, әниемә, апама, энемә, балаларыма, оныкларыма, хезмәттәшләремә, авылдашларыма барысына да зур сәламнәремне тапшырам. Рәхмәт. Илсин, әйдәгез. Шарыбыз килеп төшә безнең 4-нче санга. Кабул итеп алыгыз, башваткыч тапшыру һәм Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясеннән шушындый истәлектә бүләк сезнең кулларда. Үземнең сәламнәремне әйтәсем килә үземнең авылдашларыма, Борындык авылына, һәм шулай ук үземнең коллективларыма, Борындык мәдәният йортында эшләүче апаларга, абыйларга һәм дә ки мине көтеп торган өч улыма, иремә, кайнанама һәм әти-әниемә. Җитәкчеләремә бик зур рәхмәт шушында катнаштырганнары өчен, мөмкинлек биргәннәре өчен бик зур рәхмәт аларга. Люция ханым, чакырам сезне янәшәмә, рәхим итегез. Инде уеныбызның җиңүчесе буларак сезнең кулларга без тапшырабыз менә шушындый үз пешергечне. Шарлар оттырып тормыйм иде, чөнки җиңүчегә безнең аерым сайланган бик матур гына бүләк. Кабул итеп алыгыз Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе һәм башваткыч тапшыруыннан. Супер уен тәкъдим ителәчәк. Күктәге тырнага ышанып, бусыннан калып булмый инде. Ни өчен дисәгез, беренчедән мин хәзер өйдә, күп вакытым минем плита артында үтә. Ә бу минем эшне җиңелләштерер. Без сезне җиңүегез белән котлыйбыз. Бүләк сезнең кулларда һәм алкышларны да яңгыратыйк җиңүчегә. Ак калфакка йөрүче дусларыма бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Минем өчен җан атып, өйдә борчылып торган тормыш иптәшемә, балаларыма, күршеләремә, дусларыма, барысына да, барысына да миннән кайнар сәлам. Бик зур рәхмәт сезгә, Люция ханым, рәхим итегез. Хөрмәтле тамашачылар, бүген башваткыч тапшыруында Кайбыч якларыннан килгән чибәр кызлар, мәдәният һәм мәгариф хезмәткәрләре кунакта булдылар. Аларга бары тик уңышлар гына теләп калабыз. Һәм инде гел шулай чибәр булып калсыннар, башваткыч тапшыруына тагын килеп торсыннар. Алар белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз, кызлар!